Яңы Хвалын урта мәктәбе укучылары һәм укытучылары быелгы уку елын яңы максаттар менән башлай. Беренче белем көнен 100гә якын укучы каршы алды. Шуларның 9-ы беренче сыйныф балалары. Уларны үз эше усталары, тәҗрибәле укытучылар каршы ала. Вирус афаты усурында линейкага тик беренче һәм 9-нчы сыйныфтар гына йыелды. Калган укучылар белем башын үз классларында астылар. Вся давным-давно в порядке. Я сегодня первый раз отправляюсь в первый класс. Первый раз в первый класс мы шагаем дружно. Много нас нам учиться нужно. Двери школьные сегодня открываются на нас. Первый раз мы идем в школу, поступаем в первый класс. Я сегодня первый раз отправляюсь в первый класс. Постараюсь это все. Быелгы уку елында безнең мәктәпкә 9 укучы килде. Беренче класс балалары якын тирәләге төрле авыллардан җыелган балалар. Бу мәктәптә инде мин хәзер 30нчы ел эшләйм. Иң беренче хатлык мәктәбендә, ат комплектлы мәктәптә эшләргә туры килде. Онда мәктәп балалар ханы сәбәпле мәктәп ябылгас, бу мәктәпкә эшкә күчтем һәм зур мәктәпкә рәхәтләнеп эшли башладым. Бында балалар күп, укытучылар, администрация бик итәгатьле, безгә ярдәм итеп торалар инде укытучыларга. Балалар менән эшләгәндә инде ничә еллар инде сыгарылыш укучылары сыгардым. Һәм ошо көндәрдә дә улар үскә төшереп, һөйләшеп, кәңәштәр һорап торалар. Зур классларда укыһалар да, башлангыч классларда искә төшереп, инеп, хәл белеп, бәләкәй балалар менән һөйләшеп, кәңәшләрен биреп сыгып китәләр. Ата-әсәләр менән эш инде бик тыгыз алып барыла. Бәләкәй балалар булгас, ата-әсәләр менән кәңәшләшмәенчә эшләп булмай. Балалар да аңлардар, матур итеп укырдар дип ышанам инде быелгы елда. Яңа укучыларга инде уңыштар, ата-әсәләргә ярдәм кирәк, балаларга ярдәм итеп торгандар дим инде. Безгә инде тырышлык, балалар менән матур итеп эшләргә алдагы елларда. Укытучылар менән бер рәттә мәктәп тупһаһын ата-әсәләр дә асып инә тиһәк хата булмас. Улар балаларының мәктәп тормышын һәр сак күз уңында тота. Үтә зур яуаплылык сыгарылыш классларында һәм беренчегә баргандар өчен тей ата-әсәләр. Минем 20 яшьлек улым бар инде. 13 яшь аралары шуга ынтылып та беткән. Ынтылган, әзрәк ивандырып та китте инде, но барыбер теге бала бара бит инде беренче класска. Шуга дәртләнеп барып киендердем. Тәүдә больницала медосмотр үттек. Тиз генә үттек, ятыш булды. Шуннан соң киендердем апарып. Ей буе теге занимация итте инде, әзрәк иттек инде. 43 яшьлек әсәй мин беренче класска килдем инде тагын укырга. Шуннан 3 яшьлек малайым бар әле тагын өйдә. 4 елдан тагын киләбез. Белем байрамы барышында һәр сыгыш яһаучы киләһе яңа уку елына аяк баткандарга уңыштарын yetkirdiler. Бүген безнең мәктәптә иң мөһим байрамдарның бере белем байрамы. Барыгызны ошо байрам менән ыссын күңелдән котлайым. Барыгызга ла уңыштар, һаулык, гаилә именлеге теләйм. Күк йөзебез аяз булһын. Эссе яйгы каникулдар артта калды. Укучылар көз, дәрт өстәп бүген мәктәпкә килде. Яйгы каникулда йыган көстә улар хәзер укытуга юнәлтәсәк. Әйткәндәй, Яңы Хвалын мәктәбен төрле елдарда тамамлаучылар арасында дәүләт эшмәкәрләре, билдәле укытучылар һәм башка абруйлы кешеләр бар. Мисалга алганда, Күгәрсен районы хакимияте башлыгы Гайса Гыйлметдин улы, республика башлыгы хакимияте итәкчесенең эске сәясәт буенча урынбасары Урал Таһир улы Яңы Хвалын утары мәктәбендә укып киткәннәр. Барыгызны ошо белем көне менән 1 сентябрьне ысым күңелдән котлайм. Ошо алдагы 2021-2022 уку елында барыгызга икәнлек, һаулык, мотор итеп, яхшы оценкаларга укып, бәләкәза куаныч итеп ошо куанычлы итеп үткәрергә булган. Яңа уку елында укучыларга, укытучыларга һәм ата-әсәләргә тик яхшы гына теләктәр yetkерәбез.